Һәркемгә дә иң газиз тел, ана теле. Янда гына сабый чакның раушан гөле, кышкы кичтә әбиләрнең әкиятләре, әниләрнең бәллү җыры, бәллү кие. Ана телем, сине өзелеп яратканга, очам дисәк булдың безгә канатлар да. Дошман белән көрәшкәндә үткен кылыч, балдай татлы дуслар белән сайрашканда. Күңелләрдән күңелләргә юл саласың, Сусаганда эссе чүлдә су табасың. Алышларда арысланга тиңдәш булып, Тоткынлыкта тимер булып таш ярасың. Җырларның да иң татлысы синдә генә, Уйларның да иң татлысы синдә генә. Туган илнең, туган телнең матурлыгы Якты илһам бирми икән кемгә генә? Кайчагында, адашкандай булам да мин, уңны-сулны шәйләмичә егылам, дидең. Туган телем яктырта да барыр юлны, күз алдымда ярылып ята кыйблам минем. Әйе, кызым, без, татарлар, телебез матур. Яшь буынга гүзәллекне кем аңлатыр? Без, аларга, алар безгә гаеп ата. Өлкән ага бер тел җитә диеп акыл сата. И родной тел, и красивый, Папам, мамамның теле. Мог я узнать күп нәрсәне, Син, родной тел аркылы. Бу языкта коляскада мамка сказка көйләгән, А затем төннәр буена бабуля рассказ сөйләгән. А потом ни сәбәптәндер өйрәткәннәр рус язык. Якобы тик шуннан алам духовный азык. Почему же нас детсадта сина өйрәтмәделәр? В школе когда обучали, синдә сөйләтмәделәр. Вузга поступать иткәндә, говорят, син кирәкми. Дальше больше жить иткәндә, нужен ли ты вряд ли. И родной тел, и матур тел, папам, маманың теле. Только я их обвиняю, өйрәтмәгәнгә сине. И родной тел аңлаталар. Можно жить ведь и синсез. Папа, мама, мәктәп, детсад оставили меня телсез. Эй, кардәшем, бер хаҗәтсез кайчак телне шундый бозып сөйлисең, ил колагын хурлап, халкыңның рухын рәнҗетәмен димисең. Иренмә син, сеңлем, туган телнең асыл байлыкларын ачарга. Без ваемсыз булсак, чит-ят сүзләр хәзинәне әзер басарга. Ана телен ватып, бозып сөйләп, кешелегең генә төшә бит. Корама тел яман чир булып яңа буыннарга күчә бит. Күп телләрне белү, яхшы шөгыль. Туган телең үги калмаса. Җаның салып әйткән әткәң сүзен синең аша балаң аңласа. Мәгълүм, дөнья көтү заман өчен файдалыдыр телләр барысы да. Тик шунысы хак, фәкать туган телдә иман иңә кеше җанына. Киләчәкнең башы бүгенгедә. Нинди шатлык картлык көнеңдә оныкларың сиңа рәхмәт әйтсә, матур итеп туган телеңдә. Тел ачылгач, үз телеңдә әйтә алсаң, әни диеп. Тел ачылгач, үз телеңдә әйтә алсаң, әти диеп, күзләреңә яшьләр тыгылмас. Туган телең әле бу булмас. Соң минутта үз телеңдә әйтә алсаң, әни диеп. Соң минутта үз телеңдә әйтә алсаң, әти диеп, күзләреңә яшьләр тыгылыр. Туган телең әнә шул булыр. Кичерегез мине, газиз әткәй, әнкәй, туганнарым, телем, милләтем. Өйрәнермен аны чүпләмәскә, беркайчан да итмәмен ятим. И туган тел, синдә булган иң элек кылган догам, ярлыкагыл дип үзем һәм әткәм, әнкәмне, Ходам. Туган телне һәм милләтне, зинһар, саклачы, Ходам!